أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أنزلنا منزلا مباركا خير المنزلين برحمتك يا أرحم الراحمين الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Өткен біразда алып бардық сөз дини йылаларының темасынан мәрхүм бөлігін. Бүгін де ұшпы дини йылалардан исім қошу хақында бала туу белән бәйле болған шушы йыла хақында сөз алып барачакбыз. Билгеле рәвештә урыс телендә бар сүз обряд, бар традиция. Bizde de indi бар йола, бар ғұрыф ғадет. Шоңа әйтәбез, bu sözlerini biz dini йола дип, религиозный обряд. Өткәнендә мәрхүмне аңлаттык. Нәрсә ул мәрхүм сөзе? Рахмәткә ирешкән, рахмәткә кавышкан, бүген исә туу сәбәпле булган йола. Билгеле рәвештә Әлбәттә, һәр нәрсәгә кирәк чыганак. Шуның өчен киң таралган хәдисләрдә азан Пәйгамбәр әйткән әкамәт күрен дип әйтүчеләр бар. Ләкин Ибн Суни дан килгән шундый бар риваят. Али радиаллаху анхуның улы Хасан әйткән сүзләр бар. Ягъни Пәйгамбәребезнең оныгы әйткән, бала туган вакытта азан һәм камәт әйтелсен, һәм дә бала тугач аңа ияргән, аның артыннан күзәтеп йөргән Умму Сабиян дигән шайтан, Умму Сабиян исемле шайтан азан һәм камәт әйткәч зарар китерә алмас дигән риваят бар. Бу да Али радиаллаху анхуның улы Хасаннан риваят килә. Һәм дә шулай ук Ибн Аббас радиаллаху анхудан да бар риваят. Ул да әйтә, Пәйгамбәрбез азан һәм камәт әйтте дип әйтә. Уң якка азан, сол якка камәт. Аиша радиаллаху анхадан булган хадистә анда азан дип кенә әйтелә. Камәт турында сүз юк. Ләкин моңадан алда, ягъни азаннан алда безнең төп мәсьәлә килә. Кайда килә? Исемгә. Гомуми рәвештә әйткәндә, дин ничә дистәмә ел тыелган вакытта гыйлем онытылды дигән шарага килде. Шундый бер мижагы. Шул сәбәптән дә бүгенге көндә шундый вакыйга белән очрашабыз. Бала тугач әтәнесе уйлый башлай, ничек исем уйларга, ничек исем кушырга. Анда да инде җәберләп тә, хурлап та булмый, чөнки гыйлем булмагач, бер нәрсә дә эшләп булмый, бер сүз дә әйтеп булмый. Ләкин ничек дөресрәк булырга тиеш? Без үзебезне мөселман дигәч, иң соңгы Пәйгамбәргә иман китердек дип әйткәч, Пәйгамбәребезнең бар сүзләре гыйлем эстәргә дигән, туганнан башлап. Һәм дә 10 яшь тулгач, яки 20 яшь тулгач түгел, туганнан башлагач, туганнан башлап, гыйлем эстәргә дигән бар Пәйгамбәрнең сүзләре. Һәм ул сүзләрне укыган кеше нәрсәне аңлый? Ул аңлый, ничек ки алдагы булачак кайгы мәсьәләләрне, ничек аларны алданрак шишәргә. Ул мәсьәлә килеп чыкмастан алда. Нәрсә турында әйтәсем килә? Шушы исем кушу хакында. Ничек аерыла хакыйкый мөселман?
намаз укучы, роза тотучы. Ул исемне уйлый бала тугач, мулланы чакыргач түгел, кайчан инде үзенең тормыш иптәшенә якын килә, шул вакытта ул уйлый. Әлбәттә, акыллы мөселман, намаз укыган мөселман якын кылыр алдыннан әлбәттә башта намазын укый. Бар намазы. Ният кыла, минем тормыш иптәшем балага усса, бала хәерле тусын, хәерле үссен дип, нәрсә ният кылып азан түгел нәрсә? Ният итеп намазга башлый. Ул намазның нияте ни дә булса да ярый. Ягъни сүзмә-сүз гарәпчә аятларга дигән бер кагыйдә юк. Үз телендә әйтергә була. Ният кылдым, хәзер якынлык алдыннан балага усса, тормыш иптәшем хәерле бала тусын, хәерлегә уссын, хәерле булсын, Аллаһу әкбәр дип нәрсә намаз укый. Нинди сүрәне белә, шул сүрәне укый. Аннары намаз укып беткәч, үз телендә дуга кыла. Я Рабби, ният кылдым, тормыш иптәшемә якынлык кылырга барырга, сиңа тәвәккәлем, сиңа тапшырдым дип нәрсә эшләй, дуга кыла. Бу шул мөселманның галәмәте. Әлбәттә, кайбер кеше уйлар, бу очракта Аллаһтан сорыйлармын, Аллаһтан дуга кылармын дип кемдер сорарга мөмкин, әлбәттә. Ләкин Пәйгамбәрнең хәдисләрендә килә, хәтта энә дә сорага, хәтта энәгә җитмә такканда да Аллаһтан дуга кылырга, ярдәм сорарга кирәк дип әйтелә, чөнки бу чын мәгънәдә Аллаһның кулы икәнлекне күрсәтүче бер галәмәт. Ягъни шундый бер мелочта да кеше сораса Аллаһтан, димәк, ул чын Аллаһның кулы. Инде кем әйтә башласа, Аллаһтан сорарга кирәк зур вакыйгаларда гына. Бу инде туалетка бару, хатын белән йоклау, үбешү хакында инде сорау инде ул кимчек дип уйласа, бу тәкәбберлекнең бер бүлеге. Тәкәбберлек, беләсез, ул гафу ителмичә калган шайтанның бер бәләсе. Шуңа тәкәбберлек ул зур бер мәсьәлә. Шуңардан кеше аңардан тыелырга тиеш. Шуңа дуга кыла, йоклар алдына барганчы намаз укый, тәһарәт ала. Һәм шунда инде хатыны белән киңәшәшә, һәм теге дулаган үгез кебек сыерга сикерми, бит кеше башта нәрсә эшли? Киңәшәшә хатыны белән. Киңәшләшә, нинди безгә кирәк, безгә, гаиләгә, халкыбызга кирәк кеше. Киңәшәшә. Нәрсә безнең халыкка җитми? Һәм дә бер фикергә киләләр, нәрсә җитми халыкка. Анда укытучы җитмиме, рассам җитмиме, җитәкче җитмиме, көтүче җитмиме, аны уйлыйлар хатын белән. Һәм әйтәләр, демәк ки, кыз туса, бу мәгънәгә лаеклы нинди исемнәр бар? Бер шуны карыйлар. Улыбыз туса, бу мәгънәгә лаеклы якын килгән нинди исем бар дип карыйлар. Һәм аннары гына инде мөхәббәт белән шөгыльләнәләр. Бу чын мәгънәдә акыллы мөселманның галәмәте. Инде кем алай эшләми, инде гадәттә ничек була? Хатын килә иренә һәм әйтә, ирем, безнең бит, ире бит, юк. Вот нәрсәгә өйрәтә безне телевизор. Кем шуны карап үсә? Инде мин каян беләм, чөнки мин мәктәптә укыганда андый киноларны күргән бар идем. Башланды ул «Богатый тоже плачут»тан, «Просто Мария», «Дикая роза», «Блин, Санта-Барбара», нәрсә генә булмады. Һәм шуны кеше уйлап, күреп нәрсә уйлый. Демәк ки, балага узган хатын, ул нәрсә куркыныч, ире, юк, ой. Бу мөселманга килешмәгән бер мәсьәлә. Мөселман алай эшләми. Бигрәк тә ир кеше. Ничек инде ир кеше хатыннан курка шулай? Моннан барып, киресенчә, ире нәрсә әйтә? Булдымы? Контроль. Ние? Ул бит ир, ул башлык, ул гаиләнең хуҗасы. Инде безне шушы телевизор өйрәтә киресенчәгә. Шуның өчен бу беренче мәсьәлә. Ягъни исемне алдан ук уйлау, алдан ук фикерләү, безгә нинди кеше кирәк дөньяга, нәрсә җитми, нинди урынны үзгәртергә кирәк дигән исем белән нәрсә эшли? Якынлык кыла.
Бу очракта муллага да бәла килми, чөнки мулланы чакырткан вакытта шулай куялар сорауны. Кабырга белән диләрме? Вопрос ребром. Менә бу исемне кушабыз. Диана була. Мәгънәсе ничек? Сугышның тәңресе. Сорау бит инде килә акылга. Сугыш дөньяда әзмени. Безгә бу исем ошый, исемне кушабыз. Диана булсын. Бу исемне азан әйт, камал әйт, исемне куш. Мулла калды кайда? Бәләдә. Ул исемне куша. Ответственность дигән нәрсә, җаваплылык кемгә килә? Мулланың җилкәсенә. Ул бит исем кушты. Монда нинди генә мәсьәлә әйтсәң әйт, ләкин җаваплылык барыбер мулланың өстендә кала. Мулла ризалаштымы, исемне куштымы? Хәтта әйтсәң дә, мин исемне кушмыйм. Әгәр инде бик теләсәгез кушам, җаваплылык сезнең өстегездә булачак дип әйтсә дә, бу барыбер русча әйткәндә бесполезно. Бу ничәки бер зарар эш китергәндә әйтсәң, халык исегә тотыгыз, мин сезне заранее предупреждаю, дип әйтсәң дә зарар килмимени? Зарар барыбер килә. Җаваплылык килмимени? Барыбер килә. Җаваплылык барыбер мулланың өстендә була. Куштымы? Ул аңа русча әйткәндә подписался. Всё. Шуның өчен беренче мәсьәлә бу якынлык кылуды алдыннан нәрсә? Исемне уйлау, фикерләү. Икенче мәсьәлә Мондай әлбәттә сөйләргә тиеш. Кем никах үткәрә, ул сөйләргә тиеш, чөнки бу никах вакытында сөйләп, шушы никах вакытында сөйләп. Никахтан соң булачак шушы зөфәф кичәсендәге булган гыйлем була кемдә? Кияү белән килендә. Ягъни яңа гаилә булган ир белән хатында. Никахта ул сөйләнмәсә, никахтан соң алар бергә йокласалар, гыйлем булмады. Тагын җаваплылык кемгә бара? Никах укучы муллага бара. Чөнки аны сөйләмәде, аңлатмады. Нигә? Аллаһ кына белә, нигә аны сөйләмәде. Никахта аны сөйләргә кирәк иде, шушы вазифаны. Бер кеше әйтер, бу бит оят мәсьәлә. Диндә оят юк, бу кагыйдә. Безнең җәмәгать менә шушы бузыла башлаган җәмәгатьнең дә сире дә шушы, ягъни башлангыч сире. Ягъни нәрсәдән башланыла? Теләсәң ничек йоклап анда тәхәрәтсез, гусөлсез бергә якын килеп, якынлык кылып, бисмилла әйтмичә, шайтан араларына тыгылып, нинди бала туа? Как раз бузык бала туа. Аннар аңа син Коръән укыт, гыйлем бир, файдасы юк бит, ул бит изначально ничек башланды? Бузык тәрбиядән. Ягъни бер тамчы судан, тәхәрәтсез, гусөлсез, убышыпанда нәрсә килеп, әшмәшә килеп, гыйлемсез. Шуның өчен бу бик мөһим мәсьәлә, исемне уйлау кайда? Йоклар алдыннан, бергә якын килер алдыннан. Икенче мәсьәлә дә ул инде авырлы вакытта булган хәлне башка вакытта аңлатырбыз. Инде күчәбез икенче мәсьәләгә, ул да булса туды. Бала туды. Бу икенче мәсьәлә дик, исем хакында бала туды. Һәм дә безнең дини кагыйдә буенча Әнәс радиллаһу анһудан килгән дәлил. Абу Тальха улы Абдулла тугач Пәйгамбәргә алып бардым дип әйтә. Абу Тальха улы Абдулла. Баласы туган улы. Һәм дә Пәйгамбәргә алып бардым дип әйтә. Бу риваят килә Әнәс радиллаһу анһудан. Әнәс. Niye alып барды? Исем кушырга. Азан әйтә белә, камат әйтә белә. Ни өчен үзе әйтмәде? Чөнки бу күренеш безгә исемне кушучы кем фазилатлырак дигән темада иерархия. Намазда иерархия башка. Җомгада, пиш вакыт намазда анда тоже бар иерархия. Кем үткәргә лаеклы. Исем куша тоже бар иерархия. Беренче иерархия тора кем? Изге һәм дә михербанлы, шәфкатьле дини кеше.
Әтисе өстенрәкме, әтисе өстенрәк була кайчан? Кайчан бу шарт туры килсә. Динле, мехрибанлы, шәфкатьле. Шундый әтисе булса, ул лайыклы. Әтисе намазда булмаса, әтисе өстенрәк була аламы? Була алмый. Чөнки бу иерархияның өстенлеге. Кем әйтте? Менә Әнәс радиллаһу алып бардым дип әйтә. Абу Талханы сөйли, Абу Талха алып бардым ди, улын күтәреп бала тугач, алып бара кая пәйгамбәргә. Не үзе исем кушмый, үзе сахаба. Сахаба кем ул? Зур дәрәҗәле кеше. Бу нәрсәне аңлата, пәйгамбәр лайыклы, пәйгамбәр чөнки. Һәм дә инде пәйгамбәргә алып баргач, ул алды финик дип әйтә. Нәкәгәрәс безнең икенче мәсьәлә авырлыгы калды дидек бит. Баланы тапкач, килән темага тахник темасына. Бу атала тахник. Бу да сөннәт. Сөннәт гамәлләренең берсе. Пәйгамбәребезгә китердем улымны дип, һәм дә ул алды финик, финикне шәйнәде, һәм дә уртларына сок агызып, авызына бирде дип әйтә. Һәм дә Абдулла исемен кушты пәйгамбәребез дип әйтә. Әйтисе кушмаган. Кем кушкан? Пәйгамбәр. Ләкин бу төп мәсьәлә нәрсә? Төп мәсьәлә тахник мәсьәләсе. Беренче әйттек, исем сайлау, бергә якынлашу алдыннан. Икенче мәсьәлә бала тугач тахник. Ягъни ире хатынына роддомга илтеп бирә нәрсәне? Финикны. Финикны тотып бер оңайлы урында бала туганнан соң күкрәк бирер алдыннан башта финикны алып, финикны иң кимендә уртларына сөртә. Авызның уртларына. Аннары гына күкрәген биреп сөт имезә. Бу да нәрсә батала? Пәйгамбәрнең сөннәте, тахник. Сөннәт дигәч тә кайбер кеше уйлый, пәйгамбәр бала тапты микәнни, имезде микәнни, имезер алдыннан финик бирде микәнни дип сөннәтне шаулый башлар. Сөннәт дигәне ул пәйгамбәрнең эшләре генә түгел, пәйгамбәрнең сөйләгән сүзләре дә сөннәт. Пәйгамбәр аны аңлатты. Әнәс радиллаһу анһудан риваят килде. Пәйгамбәрдән күрсәтте, финикне шәйнәп бирде, бу уже сөннәт дип аталды. Бу да атала нәрсә дип? Тахник. Моны роддомда эшли кем? Әнисе баласын имезер алдыннан. Аннары гомумән рәвештә бала әнисе белән 3 көн ята безнең шифаханәдә. Шуңардан да инде пәйгамбәрнең хәдисләрендә әйтелә, беренче көнгә азан итәргә дип, беренче көндә. Ләкин бар хәдисләр беренче көнгә азан ителмәсә, башка көндә дә ярый дип әйтелгән хәдисләр бар. Шуның өчен безнең бу очракта, әгәр дә шифаханәдән хатын чыкмаса, 3 көннән соңрак чыкса, ул вакытта да безгә барыбер әлхәмдүлилләh бар иңдермә. Хәдисләрдә килә 7, 14, 21 көннәре. Бу көннәрдә исем кушу вакыйгасы үтәлә ала. 7-нче, 14-нче, 21-нче көннәр. Хәдисләрдә әйтелә, шушы 40 көн эчендә исем кушырга тиеш дип. Шушы киңәш ителгән 7, 14 һәм 20. Бу киңәш ителгән көннәр, киңәш. Бу фарыз түгел, ваҗиб түгел, барса да сөннәт, пәйгамбәрнең сөннәте. Шуның өчен бала чага шифаханадан ире алып кайта һәм дә шушы билгеләнгән баягы йоклар алдыннан дигәнебез 9 ай элек исемне алар кушырга ниятләнәләр. Кайда? Өйдә. Ни өчен өйдә мәчеттә түгел? Чөнки мәчеткә хатын-кыз кан көрү сәбәпле нифас дип әйтәбез, мәчеткә керә алмый. Инде мәчеткә керә алмагачта урамда торып баласына исем кушкан вакыйганы әнисе үз күзләре күрмәсә, бу нинди гаҗәеп хәл була. Хәтта андырда бүгенге көндә кызганычка каршы бар, андый хатыннар да бар. Үзләре машинада утыралар, мәчеткә кереп ире исем кушсын да чыксын дип көтеп утыра. Шундый зур вакыйганы күрәсе килми. Закысны алсак, берәр әнине беләсезме? Мин өйдә генә утырыйм инде, син кызым закыска барып үзең йөреп кил дигән әнине беләсезме? Мин белмим. Бөтен хатын-кыз чаба закыска кызының закысын күрми калмасам ярый дип. Әмма тагын да югарырак бер вакыйга. Үзенең баласына исем кушу.
Исем нәрсә ул дога. Шуның өчен исем хакында бик нык нәрсә эшлибез? Нык күп сөйлибез, күп торабыз, озак. Чөнки исем ул дога. Исемне сайлаганда шушы юклар алдыннан кеше уйлый, нинди кеше безгә кирәк, нинди җәмәгатькә безнең у җитми, кем безгә кирәк дип уйлый һәм дә шушы бала тугач, техникны уртана финикны сөрткәч, 7нче көнгә әгәр үзе бая әйткән шәфкатьле, мехрибанлы, динле кеше икән, буланы чакырам? Юк, үзе дә үткәрә ала. Шуның өчен чит илләрдә үзләре үткәрә, чөнки алар 5 вакыт намаз укыйлар, мәчетләр тулы. Бездә инде кеше намаз укый белмәгәч, мулланы чакыра, ярыймы? Әлбәттә ярый. Хәтта кирәк, чөнки пәйгамбәр дәрәҗәсендә булган, аның юлынан барган бер кешене чакыру, шундый өметләнеп, шундый изге кеше дип, бу әлбәттә сөннәткә лаеклы булган бер вакыйга. Һәм дә инде 7нче көнгә килеп, шушы мулла мәчеттә түгел, өйдә, әнисе алдында, әтисе алдында исем куша. Исем кушканда да Сүмрат радиаланху хадис сахабадан килә риваят 7нче көнгә дигән исемне кушу хакында. Бу очракта да кем мәчеттән бара, мулла, имам 7нче көнгә исем кушканда, әлбәттә гадәт безнең алынган гадәттә куярга мендәргә. Ләкин пәйгамбәргә карасак, пәйгамбәрбез тоткан кулында, үзенең оныгын. Өстәлгә дә куймаган, җиргә дә куймаган, бер кайда куймаган, кулында тоткан. Һәм дә шундый бер фикер килә акылга. Хатын кыз бала тапкач, беренче чиратта ул күрә, уланың нәрсәсе, кисәкчәсе, баланың кисәкчәсе үзенең бер өлеше кебек күрә. Ире юк, чөнки ир күрә, бала кемнән чыга? Хатыннан чыга. 1-0 в пользу жены. Икенче чиратта хатын кыз күтәреп йөри 2 ел буе баланы кулда. Әтисе Себердә эштә яки башка җирдә эштә. 2-0 хатынга. Һәм сорау туа. Бу бала яратачак әнинеме күбрәк, әтинеме? Әлбәттә әнине, чөнки әнинең гел кулында. Ул туды, кулында үсте, кулында имде. Шуның өчен әти артта кала. Бүгенге көндә дә карасагыз, карлар йортына иң күбе ир кеше. Хатыннар юк. Сорау нигә? Димәк, баласы әтисен күбрәк ташларга риза, чем әнисен. Шуның өчен нинди фикер килә акылга? Исем кушканда мендәргә түгел, әтисенә тоттырырга, әтисе тотсын. Бәлки ул бүген беренче тотадыр да, иртәгә китәр Себергә эшкә. Кем белә аны? Бәлки анда ярты ел эшлидер. Бәлки монда эшлидер бер кайда, ләкин ул баланы күрәме? Күрә, кайткач йоклаганын күрә, иртән торып эшкә китә, кайта йоклый. Ул бит аны кулга алмый. Кулга алмагач, бүгенге көндә исбатланган безнең кулыбызда бар рецепторлар бар. Мөхәббәт рецепторлары. Кемдер шайтыр бери көнең буе, теге нәрсәке булмаса, ул шулай ширли башлый. Кем нигә өйрәнә телефонга, шулай телефон әйләндереп йөри. Кем машасын тота һәр вакыт. Шул вакытта шушы контакт булмаса, кеше ширли. Нәрсә җитмәгән кебек. Нәрсәне аңлата бу? Бу аңлата, монда безнең бар рецептор. Кемгә тотына, күбрәк шуны ярата. Шуның өчен без нәрсә эшлибез? Намаздан күрешәбез. Дәлил. Исәнләшкәндә шулай рецепторлар эшли. Хатын белән, ир белән шуннан килә барлык кенсә ярату. Әгәр тотынмаса, кеше яратмый. Димәк ки, бу әтисе дә исем кушкан вакытта да читтә утырса, чит бала кебек, артык кашык кебек. Әнисе бит аның һәр вакыт баланы тота, син тота белмисең ди, бәндәргә куя, җирне җиткерә, әтисе утыра. Ул әтисенең ул балага мөхәббәт буламы? Юк. Киресенчә ул нәрсәне күрә? Бала минем урынны алды. Инде хатын мине түгел, аны үбәчәк. Инде мине түгел, аны кочаклаячак. Менә китте көнчелек. Шушы булмаска, иң яхшы мәсьәлә, ничек пәйгамбер кулына алды, әйтергә әтисенә, урындыкка утыр, баланы кулыңа ал,
Һәм шулай утыр, кочаклап. Өйрәнәме тотырга? Өйрәнә, кая бара? Өйрәнә. Шул вакытта инде өйрәтәбез кагыйдәләрне. Монда да кагыйдә, аяк, баланың аягы карый кыйблага. Кыйблага сузыла. Ни өчен? Бу хөрмәтсезлек түгел мин аякны кыйблага сузу. Хөрмәтсезлек түгел. Чөнки хөрмәтең дә дөрес белер өчен башта укырга кирәк. Бу баш белән нәрсә ул хөрмәт? Нәрсә ул хөрмәт түгел? Чыгарып булмый. Чөнки ул кагыйдә безнең башыбызда түгел, ул кагыйдә китапта. Коръәндә, хәдисләрдә һәм әйтелә. Мәсәлән, мин хәзер арка белән утырам кыйблага. Мин хөрмәтсезлек кыламмы? Юк. Җомгада арка белән кыйблага торабыз. Хөрмәтсезлекме? Юк. Бу киресенчә хөрмәт кемгә? Җәмәгатькә. Шуның өчен монда кирәк гыйлем. Гыйлем булмаса, әлбәттә, монда бөтен нәрсә чуала. Шуның өчен аякны сузып кыйблага утыру намазда да, мәсәлән, кемнең аягы тизе бөкләнми икән, ул ничек утыра? Аягын кыйблага сузып утыра. Ние? Шулай кирәк. Хөрмәтсезлек түгелме? Түгел. Шулай кирәк. Шундый кагыйдәсе, аякны сузарсың кыйблага. Урындык юк икән, утырасың, сузасың аякны һәм шулай утырасың. Балада исә аякны сузабыз кыйблага ни өчен? Бар бит хикмәте. Кайчан ул кыямәттә кубарыла, кайчан аны күтәрәсең шулай итеп. Аның бите кая карый? Кыйблага. Әгәр дә яткызсаң башы белән кыйблага, ул вакытта аны күтәрсәң, аркасы белән кыйблага утырган була. Шуның өчен бу очракта хөрмәт була ничек? Кайчан ул аягы кыйблага сузыла, һәм шулай битен күтәрсәң, менә бите кыйблага карый. Менә бу атала хөрмәт дип. Шуның өчен монда без акылны кулланмыйбыз, кулланабыз нәрсәне? Дәлилне. Китапта әйтелгән сузабыз аяк белән кайда? Кыйблага. Һәм аннары инде әтисе кулында булгач, безгә тагын да бер уңайлы як бар. Уңайлы як. Без әтисе, ягъни ир кеше, без ир кеше аның кырында басып тора алабыз. Диндә бар 4 баскыч, бар шәригать баскычы, бар тарикат баскычы, бар мәгърифәт, бар хакыйкать. Шәригать баскычында кабер урында гына әйтелә киңәш формасында. Тарикатта инде шул киңәшне инде укытучы үзенең укучысына мәҗбүри кагыйдә иттереп колагына элә. Нинди киңәш, нинди кагыйдә ул? Хатын белән ир 2 метр якын килмәскә дигән шәригатьнең киңәше, тарикатның кагыйдәсе. Ни өчен? Пәйгамбәрбез шәригатьтә күп нәрсәне әйткән киңәш формасында. Ләкин киңәш ул кемгә киңәш? Кем берсе килгән дингә, кем әле нәрсә исламны аңламый. Һаман да күрше белән "Әссәламу алейкум, исәнмесез, саумыз" дип һаман шулай күрше бирә. Ягъни белми нәрсә ул гаурат, нәрсә ул халал белән харамны тотыну, ярамаганын белми. Аңа нәрсә әйтәсең? Бер сүз әйтеп булмый, чөнки Мәскәү сразу төзелми диләр бит. Шуңа киңәш. Кем инде намаз укый, ураза тота, аңа нәрсә була? Кагыйдә. 2 метр якын килмә. Демәк, шулай булгач, мендәргә куйган хатын-кыз ире утыра 2 метр ераклыкта. Мулла килә исем кушырга. Әнисе гадәттә тора нәрсә белән? Халат белән. Менә шәригатьнең бозылган очры как раз килеп чыга. Ана дага укыма, шайтан анда арада йөри. Кайчан әйтәсең хатынына, бар утыр, чөнки беренче чиратта халат киеп утырган, күлмәк тә кия белми ичмасам. Ире булгач инде, иренә якын килү ярыймы шәригатьтә? Юк, бит ир кеше. Анда бер фикер дә синең бозылмый. Иргә ирнең гаураты юк. Тотынса ялгыш анда харам дигән кулында гаурат юк. Бу гаурат түгел. Хатынга тотынса ир кеше, бетте, харам була. Шуның өчен иргә тотырабыз баланы һәм күчәбез шушы киләсе мәсьәләгә. Ул азан әйтү мәсьәләсенә. Димәк, Гайша анабыздан килгән хадис 7нче көнгә дип әйтәлә. Шуңа 7нче көнгә әйтәбез шушы мәсьәләне үтәргә. Димәк, бала әтисенең кулында уң яктан әйтәбез азан. Азан әйткәндә дә кайбер кеше бик кычкырып азан әйтә. Бу теге намазга чакыру дигән халыкны игълан азаны түгел. Бу азан, бу бала азаны. Кемдер әйтер, азан ул укыла намаз өчен генә. Бу
бидгат нәрсәдер. Юк. Айша анабыздан бар хадис, Абу Рафиядан бар, Ибн Суннидан бар, Ибн Аббастан бар, Анас радиллаһу анхудан бар, Сумрат радиллаһу анхудан. Менә күпме хадис. Булар язылган кайсы китапта? Имам Бухари китабында Дәгъват дигән бүлектә 3нче хадис. Аннары Ибн Маҗа җыентыгында Тахарат бүлегендә 77нче хадис. Буның шигънатлары бар, китаплар язылган. Шуның өчен махсус рәвештә язып алдым, белергә һәм дә дәлилне белергә. Азан кыямәт хакында хадислар бар. Намазга ул азан. Намазга әлбәттә, тик без аны чакырабыз. Кайсы намазга? Иң ахыргы фарыз җеназа намазына. Чөнки ул туа, иртәгә 100 елдан соң ничәме барбер вафат итә. Нишләп иртәгә дип әйтәләр? Чөнки зур яшьтәге кешеләр әйтәләр, гомер ул бер эштән кереп, икенчедән чыккан кебек дип әйтәләр. Шул бер көн инде 70 ел, 80 ел күп яшисең. Шуның өчен монда азан шушы намазның азаны һәм камәттә, чөнки ул фарыз. Ә инде җеназа вакыты җиткәч, без азан әйтәбезме? Юк. Ние азан әйтелде бит. Камәт әйтәбезме? Юк. Ние камәт әйтелде уже? Кайчан? Туганда. Менә ул аның вакыйгасы инде булды. Һәм әйтәбез, азан уң колагы ягына кычкырмыйча гына азан әйтәбез, азанның дуасын укыйбыз. Азан дуасын укыгачны әйтәбез, теге билгеләнгән исемен. Син әйтик, Аббас улы Әнәс булырсың дип әйтәбез. Аббас улы Әнәс булырсың, Аббас улы Әнәс булырсың дип әйтәбез киләчәк заманда. Сул ягына чыгып, яки сул колагына якынрак басып, терәлеп тә кычкырырга кирәк юк. Әйтәбез, камәт иткәч әйтәбез, син Әнәс улы Аббас булдың, Әнәс улы Аббас булдың, Әнәс улы Аббас булдың дип әйтәбез. Инде монда үткән заман фигылендә булдың. Шуннан Коръән укыйбыз, нинди булса сүрәне укыйбыз һәм багышлыйбыз. Багышлаганда да имамның якраз бик мөһим мәсьәләсе бу иң беренче чиратта ул аның җәмәгате. Шуңа нәрсә дуа кыла? Үскәч безнең җәмәгатьтән булсын, мәчет әһленнән булсын, намаз әһле, безнең җәмәгатебез, безнең ватандашларыбыз дип дуа кылдымы? Ул вакытта аның язмышы билгеләнде. Беркайчан да читкә күчмичәк, нәрсәне ташлап, ватанны ташлап, анда еракка китеп, әтинесеннән ерак яшәп, Сибирдә яшәмичәк. Һәм иң мөһиме ул шушы мәчеткә ирешәк. Чөнки имам уже алдан дуа кылды. Бу көндезге мәсьәлә булса, азан әйтү, камәт әйтү, исем әйтү. Аннары инде шулай ук килгән хадис Сумрат сахабасыннан ул әйтә: һәрбер бала акика белән бәйле. Шул сәбәптән 7-шөнгә шәч киселер, исем кушылыр, акика чалыныр дип әйтелгән хадис бар Сумрат дигән сахабадан. Шуның өчен исемне кушкач, әйтәбез әтисенә корбан чалырга. Кайчан? 7-нче көнгә, яисә 14, яисә 21-нче көнгә. Бу диннең кушкан безгә бурычы, вазифа. Фарыз түгел әлбәттә, ваҗиб түгел әлбәттә, ләкин кешегә кайчан куясың җиңел юлны, ул әйтәчәк, яра потом чалырмын әле. Гомумән караганда дөньяның хәлене бик күргән хәлләр бар. Минем примерда акчасыз булган гаиләләр, как только ишетәләр горячий путевканы, малай акча тегеннән килеп чыкмасынны. Ул кайда? Ял итә Балида. Сыраута корбан алырга авылда 6 мең, инде шәһәрдә 13 мең. Табырга авырмы үзенең бер баласына ничә туа? Бер тапкыр туа, шулай бит. Ничә тапкыр чалабыз? Бер тапкыр чалабыз. 2 ел үтте, чалабызмы? Юк. 3 ел үтте, чалабызмы? Юк. 5 ел үтте, чалабызмы? Юк. Бер тапкыр чалабыз. Тугач, бер тапкыр чалабыз, чалган корбан атала акика дип. Инде монда горячий путевка корбан чал, акча юк ди. Можно же потом чаларга ди? Ну, конечно, можно, әлбәттә можно. Тик әгәр дә кеше аңласа,
Әйтсә, Аллаһ Тәгалә миңа баланы бирде, сәламәтлек кылды. Айда акчасын табып шалым әле дип салса, ул акчаны Аллаһ Тәгалә кайтармы? Мин әлбәттә кайтарам. Киресенчә, әгәр ширлек алса бала, вот ул вакытта да анар бөтен интернетта акча җыялар, шулай бит? Миллионнар акча җыялар. Ширләде, аягы, колы бозылды. Шуның өчен бу мәсьәлә атала акика. Бу акикага керә һәм корбан чалу, һәм чәчне лезвие белән кыру. Чәчне кырып, әтисе һәм әнисе үлчиләр. Күп микъдар чәче була, шул кадәр үлчәп, алтын күләмендә я акча бирәләр, я алтын бирәләр кемгә? Факир мохтаҗларга. Һәм дә инде нәрсә дидек? Исем билгеләү, йоклар алдыннан, аннары тахник, ягъни финик белән уртларын сөртү, аннары азан кыямәт итеп исем кушу, аннары чәчне кырку, үлчәп, алтын күләмендә грамм күпме була, шул кадәр акча бирү, һәм 5-нче нәрсә булды? Корбан чалу. Егет туса 2 сарык, кыз туса 1 сарык. Менә бу булды нәрсә? 5 әтининең шушындай дини юлы. Шуның менә бүгенгә тәмам.